Әссәләму алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Милли тарихыбызга багышланган әңгәмәләр циклын дәвам итәбез. Һәм мин сезнең игътибарыгызга бүгенге кунакларыбызны тәкъдим итәм. Миркасим Усманов исемендәге Алтын Урда һәм татар ханлыкларын өйрәнү үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Илнур Миргалиев, Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының баш фәнни хезмәткәре, филология фәннәре докторы Лилия Мөхәммәтҗанова. Хәерле көн, исәнмез. Әңгәмәбезнең бүгенге темасы Казан ханлыгында ислам дине. Һәм Лилия ханым, сезгә беренче сорау булыр дип уйлыйм. Казан ханлыгында ислам һәм аңа бәйле рухи мәдәният үсеше, аның алшартлары турында әйтеп узыйк әле. Казан ханлыгында матди һәм рухи мәдәният бик югары үсешкә ирешкән булган. Рухи мәдәният дигәндә иң беренче чиратта исламның йогынтысын күздә тотып әйтәбез. Дәүләт дине булгач, Казанда гына түгел, бүгенге Татарстан территориясеннән күпкә зуррак булган территорияләрне алып урнашкан Казан ханлыгы җирләренең барлык урыннарында ислам бик нык таралган булган. Монда мәчетләр салынган, намаз укылган, азан әйтелгән, муллалар бик күп булган, дин башлыгы сәйетләр арасыннан сайлап куела торган булган, сәйетләрнең дәрәҗәләре ханлыкта бик югары дәрәҗәдә булган. Менә без Герберштейнны укып беләбез. Ул нәрсә ди? Ул сәйет ди, атка атланып килеп баса торган булган ди. Хан аның янына җәяүләп килеп, аның кулына кагылу хокукына гына ия булган. Дәрәҗәсе белән ханнан түбәнрәк кешеләргә мондый хокуктар бирелмәгән. Менә бу нәрсә дигән сүз? Бу исламның Казан ханлыгында шушы кадәр югары дәрәҗәдә куелу дигән сүз, әйме? Һәм бу шартлар әлбәттә рухи мәдәниятның төп асылын Казан ханлыгында исламның йогынтысы тәшкил иткән дигәнгә алып барган. Рухи мәдәният дигәндә монда нәрсәне күздә торырга кирәк? Монда мәчетләр дидек. Мәчет булгач, мәчет сайын мәктәп, мәдрәсә булган, әлбәттә. Бик күп китаплар язылган, гыйлемнең, фәннең төрле өлкәсенә караган, медицина, астрономия, математика, шул өлкәләргә караган китаплар белән бергә иң зур күпчелекне дини китаплар, шул исәптән Коръән тәфсире, аннан фикъ китаплары, хадис җыентыклары алып торган. Һәм менә шушы ислам әйме, шушы ханлыкта яшәгән бөтен халык, бөтен кешенең фикерләвенә, менталитетына һәм иҗатына үтеп кергән. Аннары менә рухи мәдәниятның зур катламын әдипләр иҗаты алып тора. Әйтик, бу чор турында сөйләгәндә без әйтеп китә алабыз Өмми Камал иҗатын, әйме. Менә Кол Шәриф, ул үзе сәйет булган кеше икәнлеге расланган факт. Шуннан әйтик, Мөхәммәд Әмин дигән шагыйрь турында мәгълүматлар килеп җиткән, Гыйкаб дигән бер генә әсәре мәгълүм булса да, бу шушы шигырендә Идел җае арасын ислам йорты дип атаган бит инде. Ул үзе Казан ханлыгында 2 тапкыр хан булып торган, бу да расланган факт. Мөхәммәд Ярайме үзе яза бит инде, үзенең әтисенең хаҗи булганлыгы турында. Менә булар бөтенесе дә Казан ханлыгында әдипләрнең ни дәрәҗәдә күренекле кешеләр булганлыгы турында сөйли. Һәм әлбәттә Казан ханлыгы чорыннан зур бер юнәлешне алып тора, ул татар халык иҗаты, сүз сәнгате буларак фольклор әсәрләре. Без бу хакта алдарак сөйләшербез. Менә сез раслап үттегез, дәүләт дине булган дип, менә Илнур әфәнде моны дәлилли торган документларда бардыр дип уйлыйм, әйме? Әлбәттә, мәсәлән, Алтын Урда татар ханлыкларында яшәгәч ниндидер бер идеологиягә корылган булырга тиеш. Менә аның төп урта гасырның төп күрсәткече дип әйтгәндә, ул менә дәүләт дәрәҗәсендә ниндидер идеологияның булуы, бигрәк тә ул вакытта әлбәттә дин мәсьәләсе. Һәм әлбәттә ислам татар ханлыклары шул очракта әлбәттә Казан ханлыгында дәүләт дине булып торган. Аны без ничек күрә алабыз? Әлбәттә, беренчедән ул бөтен тормыш үткән, менә Лилия ханым әйткәне кебек, иҗатка да үткән, әдипкә дә үткән. Шул вакытта әйтик, мәсәлән, ханнарның бик күп ярлыклары сакланмаган. Дөресен әйтергә кирәк, Казан ханлыгы да кызганычка каршы документлар, чыганаклар белән бик тәэмин ителмәгән дип әйтик инде. Калимнәр өчен авыр ситуация. Булган ярлыкларда күрәбез, анда ислам тәгълиматлары
ислам структурасы һәм дини яктан, мәсәлән, Алла ризалыгы өчен булган әйберләр турында без бу дәүләт рәсми документларында да күрәбез. Аннан соң күмү, мәсәлән, шул эпитафияларда без анда күрәбез. Анда да теге я Коръәннән аят, я хадис китерелеп, бу мәгънәдә китерелә. Аннан соң әлбәттә дәүләт структурасында, менә Лилия ханым да әйткәне кебек, сәйитләрнең ул вакытта менә бәхәсләр бара тарихчылар тарафына, әмма шул Шәриф Хаҗи Тарханида әйтелгәне кебек, Казан ханлыгының, Казан шәһәренең бер капкасын менә дини кешеләр гаскәри буларак, ягъни газилар саклаганнар, һәм соңыннан 1552-дә дә беләбез, Кол Шәриф шәһид төшә, моны сакламыймы. Ягъни аларның бер дәүләт, бер структурасы булганлыгы аңлашыла. Һәм тагын бер ягы инде ансы корылтайлар. Корылтайларда, менә ул Алтын Урда вакытында утырылган бездә корылтайларда күрәбез 14-нче гасырдан ук ислам менә институты анда зур роль уйнап тора. Һәм Алтатар ханлыкларында инде корылтайда артык ислам менә диненең кешеләре бу структура, институт буларак ныклап зур роль уйнап торган була. Лилия ханым, менә Казан ханлыгында сүз сәнгате, фольклор турында нәрсә әйтергә мөмкин, һәм халык авыз иҗатында ислам динени дәрәҗәдә чагылыш таба икән? Безнең халык иҗатында тарихи вакыйгалар сакланган, тарихи шәхесләрбез турында шактый кыйммәтле мәгълүматлар баранда, һәм халык иҗатында тарихи хәтер үзе. Казан ханлыгы чоры халык иҗаты ул шактый каршылыклы, шактый катлаулы юл узган. Бу чорда фольклорның җитди, эчтәлекле әсәрләре, төрле жанрлары һәм күләмле әсәрләре барлыкка килгән. Халык күңелен тетрәндерерлек вакыйгалар һәр вакыт халыкның лирик, эпик, лироэпик әсәрләре булып бәреп чыкканнар. Бу билгеле әйбер. Менә бәлки шуңа күрәдер дә Казан ханлыгы чоры халык иҗаты, Казан ханлыгы чорында менә шундый халкыбыз тарихына якынрак төрләре үсеш алган. Әйтик, менә зур бер шәлкемне тәшкил итеп тора риваятләр, әйме. Алар үзләре блокларга бүленәләр. Әйтик, иске һәм Казан салыну вакыйгаларын бәян иткән риваятләр бар. Шуннан бик зур төркемдә авыл тарихлары, без кайдан киләбез, Идел буе Болгарыннан, анда башка шушындый мәгълүматлар белән һәм топонимика телгә алынган, шушы тирә топонимикасы телгә алынган, әйтик, Кабан күле турында риваятлар бар безнең име. Менә булар үзләре бер шушындый блокны тәшкил итә. Аннан инде тарихи шәхесләребезгә багышланган риваятлар бар бит инде. Алар турында әйтеп китергә мөмкин. Сөембикә һәм башка шәхесләребез булган безнең. Аннан инде Казан ханлыгының трагик вакыйгалары риваятлардан читтә калмаган. Буларга багышланган риваятларыбыз да шулай ук аерым бер төркемне тәшкил итә. Тарихи җырлар бар безнең чорда. Тарихи бәйтләр бар. Менә Хушаваз җырлары дигән әйберләр хәзер күренә башлады бу чорга бәйле. Аннан менә дастаннар әйме. Һәм менә мин тапшыруга әзерләнгән вакытта килеп чыктым шундый бер табышмакка. Менә Тархан турында әйме. Миш башында Тархан туе. Бу шундый табышмак. Тархан ул билгеле булганча төрки сүз. Тәркән дигән формасында булган, аның алучы, биләүче дигәнне белдергән. Һәм Идел буе Болгарыннан ук килә. Казан ханлыгында булган наралар, Тарханнар чынында булган, алар рефеодаллар. Титул шундый Казан ханлыгында. Менә җавабы кызыкмы? Әйтимме бу табышмакка? Таракан турында сүз бара. Менә бәлки чыннан да бу рефеодаллар шушындый бойкатлан бит инде. Алар әллә шушындый тараканга шап дип әйтик мисен, ул бик затлы кием саналган, кызыл кием бәлки кигәннәрдер. Менә тикшеренергә дә, өйрәнергә җирлек бар. Бу фотографлар өчен җирлек. Монда менә бу табышмакны да хәтта Казан ханлыгы чорына рәхәтләнеп бәйли алабыз. Бу шушы чорда барлыкка килеп үскән, үсеш алган, таралган, менә ассоциация халыкта менә инде шуны табышмакка күчкән. Менә ничек кенә, нинди генә жанрда үссә дә бу чорда Казан ханлыгы чорында халкыбыз иҗаты, анда менә борынгылык белән бергә, хәтта мәҗүсияттән үк килә торган шушындый борынгылык белән бергә бу әсәрләр бик җайлы, бик матур гына рәвештә ислам кысасына кирип утырган.
Шушыны күзәтәбез. Әлбәттә. Менә буларга әйтәсем килә, халык иҗаты әлбәттә менә бу таралганны күрсәтә, әмма шул ук вакытта теге сарай тәрбиясе, сарай богословие дип әйтгәндә, динне аңлату мәгънәсе. Кызганычка каршы күбәйбер сакланылмаган, әмма безнең бер яхшы бер шундый әсәр килеп җиткән, ул Мөхәммәд ярның әлбәттә Тухвай Мардан мәсәлән, Нурманда ул ничек әйтә? Менә факирләргә каршы бер яза ничек сабыр итүне күрсәтә факирләргә, чөнки менә дини яктан карасак, Аллаһ кешеләрне төрле дәрәҗәләрдә яраткан. Кемгәдер гыйлем биргән, кемгәдер әзрәк биргән, әйме, кемгәдер мәртәбә бирә, кемгәдер дәүләт бирә, кемгәдер байлык бирә, кемгәдер факирлык белән сыйный. Факирлык иң авырлары, шуңа күрә сез иң яраткан кешеләр Аллаһның сабыр итәргә тиешсез дигән, моның янында мәсәлән байып китү юлларында күрсәтә, бу эшләргә бу якта мәгънәдә әйтә. Без менә Европада кальвинистлар, протестант иләрен бик сокланып укыйбыз. Безнең үзебездә әсәрдә ул күптән алдарак та язылган әйберләр. Соңыннан байларга мәсәлән ул әйтә, ничек бер яхшылык кылсаң, унны алырсың, унны бирсәң, урынына 100-ны алырсың ди. Yani артында килү мәгънә күбрәк бир, юмарт бул. Бу мәсьәләгә әйтә. Аннан соң Лилия ханым да әйтте, Казан ханының ислам бер җире, Мөхәммәд Әмин әйткән, башка җирдә. Моны Мөхәммәд ярда да күрәбез. Мәсәлән, шәһәр турында ул әйтә, бу шәһәр гаҗәп тулы шагир булса да кешесе дә шагир булган монда дип мәгънәдә. Монда олысы да кешесе дә теге балачага да нидә мәгънәсендә түгел, теге социаль статус яхшы укыган, мәсәлән, Гербештейн да әйтә, татарлар арасында Казан татарлары иң укыганнары, иң белемлеләре бу мәгънәдә әйтә. Ул да мәсәлән бу якларын ачып күрсәтә, без менә бу чыганакларның бер-берсен тулыландырганын, бераз мөмкин кадәрле андагы тормышны ачып күрсәтә торган әйберләр булар. Шактый кызык. Менә Лилия ханым телгә алып үткән идегез дастаннар турында. Менә татарларда Казан ханлыгы чоры дастаннары, алар билгелеме һәм фольклорны чорларга бүлеп карау дөрес микән? Аларда аннан килеп менә бу мөселман идеяләрен ни рәвешле чагылыш таба? Халык иҗаты әсәрләрен тегие бу чорда балыкка килгән төгәллек белән әйтеп бирергә мөмкин булмаска да мөмкин. Чөнки ул бит инде гасырлар буена шарлана килгән шушындый әсәрләр, шуңа күрә монда кайвакыт тарихи вакыйгалар үзләре ярдәмгә килә. Менә әйтик, Казан ханлыгы чоры вакыйгаларын тасвирлаган әсәрләрне без бит инде җиңеллек белән кайсы чорга караган әйтеп бирә алабыз, әйме? Я булмаса, шушы чорга хас тарихи лексика килеп чыганда, менә Тархан дигән сүздәге табышмактагы кебек, менә шушыларга карап без чыннан да күп кенә әсәрләрне, тарихи әсәрләр дип теге яки бу чорга бәйли алабыз. Шура Батыр дигән дастан бар Казан ханлыгы чорыннан. Ул әйтергә кирәк, безнең бик атаклы Идегәй бар, әйме. Менә шушы Идегәйнең дәүләтчелек идеясын безнең көннәргә китереп җиткергән Идегәйнең дәвамы булырлык әсәр ул Шура Батыр дастаны. Аның тулы исеме Шура һәм Нарыкның хикәяте дип атала. Бу дастан героиның прототипын безнең күп кенә белгечләр шушы Казан ханлыгында яшәгән дәүләт эшлеклесе, сәясәтче, дипломат Шура Нарык улы исеме белән дә бәйлиләр һәм дастанда моны раслый торган фактлар шактый, дәлилләрне шактый күп табарга мөмкин, китерергә мөмкин. Шура Батыр дастаны ул төрки халыклар иҗатында, шушы Алтын Урда составында булган башка халыкларда да бар. Әйтик, Каракалпакларда аны очратырга мөмкин, казаклар, нугайларда, шушыннан Кырым татарлары версиясе бар. Аларның бөтенесендә дә Казан ханлыгы рухи мәркәз буларак телгә алына һәм шушы Казан ханлыгы вакыйгаларыннан, анда бит инде Казанның җимерелү вакыйгалары тасвирлана, ахырына таба менә шушы вакыйгалардан алар да читтә калмаган. Татар версиясенә килсәк, башка төрки вариантлардан нәрсә белән аерыла дигәндә,
да иң беренче чиратта китапның дастанның китаби булуын әйтеп китәргә кирәктер. Бу да шулай ук ислам йогынтысы. Билгеле булганча ислам ул бит инде грамоталы булуны, укымышлы, билимле булуны пропагандалаган әйме. Менә шушы әйбер йогынтысында булса кирәк безнең дастаннар шул исәптән Шура батырга багышланганы да китабилашкан. Ул менә теге думбра чиртеп далада озын көннәр буе, төннәр буе эпос әйтү, дастан әйтү традициясенә бераз читләшеп, кул язмалар булып таралган дигән сүз инде. Шуннан тагын бу дастанда исламга бәйләсәк да Аллаһулап азан әйттерүләр турында, ак мәчетләр салдырулар турында шушындай шигъри юллар табабыз. Аннан дошманнар монда кафирләр дигән исем белән телгә алынган. Һәм гомумән дастаннар да эпоста героика дибез, нәрсә ул героика? Героика ул була бер батыр, шушы батыр үзенең гадәттән тыш шәп атына атлана да, үзенең исемле шәп коралын тотып, дошманнарга каршы бер үзе көрәшә. Аңа бернинди ярдәмче кирәкми, ул ярдәм сорамый да, ул бөтенесен үзе генә җиңә, бер үзе җиңә. Хәзер менә шушы ислам тәсирендә, ислам йогынтысында шушындай әйбер күзәтәбез. Шушы героика, дини героика белән алмашына башлый. Һәм менә шушы Казан ханлыгы чорыннан күзәтелә башлый. Нәрсә дигән сүз бу? Бу хәзер моңа кадәр үз көченә генә ышанган героебыз, каһарманыбыз Аллаһыдан ярдәм сорый, эшен Аллаһка тапшырып башкара. Тәвәккәл кыла. Тәвәккәл кыла, һәм Аллаһ аңа ярдәм итә, Аллаһ ярдәмендә ул җиңгә ирешә. Аннан тагын менә сугыш, орыш картиналары бит инде героик дастанда, менә хәтта шушы сугыш, орыш вакытында сугыш намаз вакыты җитә, азан тавышы ишетелә, сугыш тынып тора. Менә хәтта шушындый әйберләргә кадәр тасвирланган дастаннарыбызда. Вакыт исәбе менә ахшам вакыты җиткәч, икендегә кадәр менә шушындый безнең шушы җирлектә булган сүзләребез белән шушылай характерлана. Булар инде димәк безнең дастаннарыбызның да башка жанр әсәрләре кебек ислам кысасына керә башлаган һәм ислам идеясе белән сугарылганлыклары турында сөйли. Бик кызык. Шура батыр буенча гына менә кыска гына әйтәсем. Менә Казан ханлыгында авыр елларда рус дәүләте берләштерү елында Шура Нарыков ул диванга кергән. Иң эске кергән идарачы дип әйтик, правительство дип аны тәрҗемә итеп була. Хөкүмәт инде. Парламент дип әйтә. Юк, хөкүмәт дип әйтик. Менә Шура Нарыков аны Сафагари үтерә, чөнки ул рус яклы дип әйтергә ярамый, менә Шагали ул алар яклырак була инде. Һәм ул әлбәттә аның менә диванда төп өлеше Нугай Юрдасы һәм Казан ханлыгы белән элемтәләре булгандан күренә. Соңыннан ул үтерелгәч, аның уллары һәм бер өлеше Казан ханлыгы җимерелгәч, Казак даласына китә. Бүгенге көндә казаклар арасында Тама дигән бер уру бар. Алар үзләрен Казан ханлыгыннан күчкән татарлар итеп кабул итәләр. Һәм алар менә бүгенге көндә казакларда идегәй бер кырыклап версиясы бар, күбрәк бәлки Шура батыр дастаны. Шул хәтле таралып китә ул анда, чөнки бу менә төрки татар дөньясында Казан ханлыгының җимерелүе беренче Газават сугышы. Чөнки ил бит җимерелә, бер мөселман дәүләте бит, дәүләт гәрәйнең язган хатларын гына да күрәбез. Мәсәлән, Төрк султанына безнең татар тарихчыларының ул вакытта Сулейман Великолепный дигән без ни өчен җавап бирми, чөнки бер мөселман дәүләте китте. Кулыбыздан китте, мөселман йорты китте дип. Әлбәттә, менә бу төрки татар даласы бу трагедияны Шура Нарыков үзе бик икеле шәхес булса да, менә идегәй кебек, әмма аны бер дастанлаштыралар, чөнки чынлап та бу бер батырлык, илнең җимерелүе, менә бу әйберләр белән бәйләп күрсәтү бик киң тарала. Казан ханлыгы эшендә генә түгел, бу тирәякка да аның тәэсиратыны, менә бу культура ягыннан, дин ягыннан тәэсираты бик көчле булганын күрәбез. Узган дәрестәге, тапшыруыбыздагы экспертлар белән без сөйләшкән идек. Казан ханлыгы дәүләте шактый зур булган икәнен расладылар алар. Менә шушы территориядә фольклорның территориаль яктан таралышын ничегрәк аңлатырга мөмкин? Анда ниләр бар? Казан ханлыгы составына хәзерге татарлар яши торган бик күп төбәкләр кергәнен беләбез. Бу бит инде шушы Пенза, Сембер,
Тамбов өлкәләре, Марий-Эл, Мордва, Чувашстан республикалары җирләре, Самара, Сарытау, Нижгар өлкәләре, Пермь крае өлешләре һәм Көнбатыш Башкортстан тулысынча Казан ханлыгы җирләре булган. Һәм анда элек-электән безнең халкыбыз төпләнеп яшәгән. Һәм Казан ханлыгында гына түгел, аннан алда да Алтын Урда чорында, хәтта Алтын Урдага кадәр дә бик күп монда телгә алынган урыннарның һәм алынмаган күп кенә җирләрнең татарларның тарихи ватаны булганлыгы бу да расланган караш бит инде. Менә шулай булгач монда нәрсә? Дин бер булган, тел бер булган, кан уртаклыгы, бу фольклор әсәрләренең рәхәтләнеп шушы территорияләрдә бер каршылыксыз таралуын тәэмин иткән дигән сүз. Бу нәрсәне күрсәтә? Бу татарның берлеген, тамырларыбызның бер булуын күрсәтә. Шуннан да менә Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтында инде күп еллардан бирле без комплекслы экспедицияләргә чыгабыз. Монда мин шәхсән үземнең нәрсә күзәткәнем бар. Әйтик, менә Әстерхан өлкәсе татарларында бик популяр жанр хушаваз җырлары таралган, әйме. Хәзер шуннан шушы әйберләрне хезмәттәшләр язып алып кайткан, без алар белән танышабыз. Шуннан мин Чиләбе өлкәсенә барам. Чиләбе өлкәсендә шул ук үз вариантында, фольклорга хас булганча ул үз вариантында бераз үзгәрешләр кергән, әмма әсәр шул ук, шушы характерда бара торган. Бу әле анда гына түгел, әйтик, сюжетлар бер булган. Сюжет бер, бу шигъри формада бара торган әсәрләр алар. Ләкин нигезе бер. Хушаваз гына түгел, башка теләсә кайсы жанр әсәрен шушылай дип алып сөйләп була. Әйтик, Татарстан авылларыннан да Азнакай, Мөслим, Минзәлә, менә шушы якларда да очратып мин шаккатканым бар. Бу нәрсә турында? Әлеге дә баягы берлек турында сөйләйме? Безнең тамырларыбыз бер булу турында сөйләй. Һәм бу гына түгел, башка чырлардан да менә Йосыф китабы дип Кылгалидән килә торган, Коръән сюжетыннан килә торган аны Таһир Зөһрәләр, Ләйлә Мәҗнүннәр, Сәйфел Мөлекләр. Ул әлбәттә тулысынча камил дәрәҗәдә сөйләп бирмәскә дә мөмкиннәр. Чөнки 21нче гасыр, сакламаганда, җыймаганда, өйрәнмәгәндә бу фольклор әсәрләренең югалу тенденциясендә без аңлыйбыз. Ул фабула характерында булырга мөмкин, ул шушы әсәрдән үзек булырга мөмкин. Әмма баралар, танышалар белән халык, бу бит инде димәк, һәм бу төбәккә генә хас түгел, яисә икенче төбәккә генә хас түгел. Ул менә һәрбер өлкәдә табыла торган әйберләр. Бу инде безнең халыкның димәк, менә шушылай фольклор әсәрләренең уртак мирасы дигәнне аңлата торган факт дип. Бик зур рәхмәт сезгә менә бу кызыклы мәгълүматлар өчен, һәм безнең максатыбыз дип аңлыйм инде мин, менә шушы килер буыннарга тапшырып калдыру. Шуның өчен сөйләшәбез. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар юлдаш булсын. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге кунаклары Миркасым Госманов исемендәге Алтын Урда һәм татар ханлыкларын өйрәнү үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Илнур Миргалиев, шулай ук Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтының баш фәнни хезмәткәре, филология фәннәре докторы Лилия Мөхәммәтҗановалар булды. Алар белән саубуллашабыз, тапшырабыз тәмам, бердәм булыйк, бергә булыйк.